Казанның тарихи үзәгеннән саналучы иң матур урыннарының берсе Иске Татар бистәсендә нинди генә бина янында туктама, ул 19-20 гасырда яшәгән берәр бай сәүдәгәрнең йорты була да куя. Бүген дә сезгә дуслар, Каюм Насыйри урамдагы менә шушы алт өстәге йорт турында сөйләргә булдык. Баксаң, ул 19 гасырда яшәгән Казанның иң бай сәүдәгәре Казаков йорты булган икән. Бу бинаның тарихы турында безгә Габдулла Тукай әдәби музейының өлкән фәнни хезмәткәре Лена апа тәбене сөйләячәк. Безнең каршыбызда торган шушы алт өстәге йорт Казаковлар нәселнеке икән. Казаковлар кем булган аларның нәсел башы? Ул нәсел башына кирип китмибез. Менә бу йорт белән бәйле кеше ул Мөхәммәтҗан Казаков дигән кеше. Мөхәммәтҗан Казаков Шырданнан ките әтисе аны ялкауды, әрәмтамақты, бір нәрсе дә эшли белмисеңдей, әле яшь кенә малай, 14-15 яшьлек малай китеп бара Казанга. Казанда анда эшли, монда эшли, мәдрәсәләргә аның керергә мөмкинлеге юк. Ул нишли башлый? Ул Иделнең теге ягыннан бу ягына ташый башлый товар. Аннары ул арба тәгәрмәчләре белән сәүдә итә башлый, әкрен-әкрен генә. Менә шулай итеп авылдан әрәмтамак дип киткән малай сәүдәгәр булып китә, нәрсә белән сәүдә итә. Казанда эшләрен җайлагач, ул Астраханга китеп бара. Анда бер сәүдәгәргә ялланып, үзе тагын инде хайран гына мая туплаган кеше, анда шей белән, кытагай белән сәүдә итә торган кеше белән таныша. Һәм үзе дә соңыннан 40лап дөя караваны белән шушы Кытайдан товарлар алып килә башлый. Менә шулай итеп, ул Казаков инде Казанның иң бай кешеләренә әйләнә, иң бай сәүдәгәрләренә. Һәм бу йорт башта аларның торган йортлары евангелистов, хәзерге Татарстан урамында була. Ул анда йорт сала, ул йортта аның балалары, уллары туа, кызлары туа. Соңыннан менә бу йортны салып куя инде, менә бу йорт Казаков йорты буларак билгеле. Ни өчен Казаков? Ни өчен Казаков? Беренче Казаков менә шушы Мөхәммәтҗан була. Аңа кадәр аларның фамилияләре төрлечә. Бер варианты буенча Пугачев та катнашкан, Пугачевка каршымы, Пугачев ягындамы катнашкан, аларның бабаларының берсе, шуннан килгән бу фамилия иде. Бер варианты. Икенче варианты, монсын инде шулай ук легендалар бу гаиләдә сөйләнелә торган сүзләр буенча 18 гасырда Кавказда сугыш барган вакытта патша 100 ат алырга, табырга куша. Менә шушы Мөхәммәтҗанга 100 атны, казакларын табып бирә, аның өчен патшага бүләкләр дә бирә, һәм Казаков дигән фамилияны бирә. Тагын бер варианты бар. Монсысы инде киленнәре Рабига Гыбайдулланы сөйләгәнчә, әбием сөйли торган иде, качак дигән сүздән качып жүргәннәр алар. Шуңа күрә Казаков. Менә белмим инде кайсысы дөрестер аның. 1875 елда Мөхәммәтҗан ул мәчет төзергә тотына. Ул вакытта әле Шиһабетдин Мәрҗани исән, Шиһабетдин Мәрҗаниның Казан, Болгар тарихына кагылышлы китапларында бу мәчетнең ничек төзелә башлауы турында язылган. Кем ул мәчетне төзүче? 19 май 1875 ел көнне төзи башларга тиеш булганнар. Ләкин бик каты яңгыр жаву сәбәпле икенче көнгә күчерәләр. Бу хәзерге Татарстан һәм Сара Садыкова, Нариманов урамнары тирәсендә. Элек Гражданская дигән урам иде ул. Нәкъ менә Гражданская урам битеп, Татарстан урамы башланган. Мин ул мәчетнең урынын әле беләм, хәтерлим. Мин ул вакытта студентка, аңа кадәр мәктәп баласы, апаларга кунакка килә идек. Һәм менә аларның йорты каршында бу мәчетнең хәрабәләре дисәң инде, аның инде ул вакытта манарасы юк, менә бу мәчет тора иде әле. Нәкъ 100 елдан 1975 елда, кайсы бер чыганаклар 70 ел дип саныйлар, менә бу мәчетне Татарстан урамын
Татарстан битинде урамы ул безнең Казань порт Питимарей, биш диңгез порты, бик зур шундай автострада итеп үзгәртәләр. Менә шул вакытта бу мәчетне җимереп ташлыйлар. Мәчетнең урынын мәхәллә сатып ала, 70ләп гаилә йөри ул мәчеткә. Төзелешне нәкъ менә шушы казаковлар тәэмин итәләр. Лена апа, менә сез әйттегез, алар казаковлар үзләре Татарстан урамында салынган йортта яшәгәннәр дип. Соңыннан шушы йортны салу бу яшәү өчен булганмы бу йорт? Бу яшәү өчен 1853 елда салына бу йорт. Моны яшәү өчен монсын инде улы Мөхәммәд Шакир исеме белән бәйле. Монда Мөхәммәдҗан бабай да яши, Мөхәммәд Шакир сала. Мөхәммәд Шакирның шулай бик кызыклы тарихы. Ул инде әтисенең эшен дәвам итә. Аның ике өлкәнрәк абыйлары, Мустафа дигән бер абыйсы була, аның өлкәнрәк абыйлары бу хәтлек үк сәүдә белән шөгыльләнеп китмиләр. Шулай ук әтисе юлыннан Астраханга китеп бара, Астраханда һәм Астраханда хәзерге Җәмик мәчете, Соборный мечеть, шулай ук Казаков мәчете. Шулаймы? Хәзерге вакытта да эшләп килә. Менә Астрахан татарлары безгә караганда акыллырак булганнармы инде, алга таба караганнармы, бу мәчет сакланып калган. Һәм анда да канал буенда Казаков йорты дигән йорт бар. Менә ансы инде Мөхәммәд Шакир салган йорт. Бу йортны бабай салдыра, улы дәвам итә. 1903 елда пожар була бит. Менә шушы пожардан соң дип аңлыйм инде мин, бу йортны яңадан икенче төрле итеп төзиләр. Монда инде флигельдә төзелә, монда зурайтыла бу йорт. Бу йорт кына яшәү өчен генә түгел, яңадан инде сәүдә өчен дә кирәкле итеп үзгәртелә. Һәм бик кызыклы аның архитектурасы. Бүтән кешегә дә аңлашыла торган итеп сөйләсәк, күрәсезме, колонна шикелле пилястры дип атала. Йорт мәхәббәт булып күренә. Ул ниндидер менә шундый классика. Тәрәс кырыенда татарларга бит инде бик тә хас, алар наличниклар ясаганнар мотор итеп. Ювелирлар гранка ясаган шикелле итеп, бриллиантовый поезд дип атала менә монсы. Һәм дә тәрәзәгә су үтмәсен, яңгыр төшмәсен, кар төшмәсен өчен тәрәзә өстендә менә бу карниз шикелле әйбер, сандрик дигән әйберләр. Бер карап торсаң, чынлап та татар архитектурасы, икенче карап торсаң, бу классика, өченче карасаң, бу эклектика. Менә шулай итеп 20нче гасыр башының архитектурасына туры китереп эшләнә. Чынлап та казаковлар әле алар сәүдәгәрләр түгел, сәүдәгәрләр генә түгел. Аларның нәселеннән чыккан кешеләр турында сөйләшә башласак, Мулла Нур Вахитов, безнең күренекле революционер. Аның тормышы шулай бик кызыклы. Кайда гына укымаган, кем генә булмаган. Нәкъ менә шушы Шакирҗан бабайның оныгы була инде ул. Аннары мин Тукай музейында эшләгәч, бүтән кешегә дә күрсәтәбез без Бәләкәй Тукай, Бәләкәй Апуш дигән картинаны хәтерегездәдер. Бер малай, улы күзле, шундый күңелсез генә утырак, алдында бәрәңге. Менә моның авторы Хуҗа Мурат Казаков дигән. Ул 1914 елда туган. Инде ул Мөхәммәд Шакирның абыйсының малайы. Менә шулай итеп, без аларның бөтенесен бергә сөйли башласак, бергә аларны бәйли башласак, чынлап та алар әле сәүдәгәр генә түгел, алар әле безнең тарихка, безнең мәдәнияткә күп кызык өлеш керткән кешеләр. Асия Казакова, Салих Сәйдәшевнең соңгы хатыны. Ул шулай ук Казакова, Казаковлар гаиләсеннән. Бу гаиләнең кияүләре, алар бит инде сәүдәгәрләр, ике кызы Юнусовлар белән кияүгә чыгалар, Юнусовлар белән бәйле, Апанаевлар белән дә бәйле алар. Менә аларның бер кияүләре Апанаев, теге билгеле Апанаев ул. Шулай ук үз заманында музей, татар музейын төзү турында, беренче Исламия китапханәсен төзү турында хыялланган кеше. Ул менә шушы Апанаевлар, Казаковлар. Булгар кунакханәсе, Булгар кунакханәсендә Казаковлар сатып ала. Һәм ул Булгар кунакханәсе Тукай яшәгән вакытта Казаковларның 42 номерның 40-сында Тукай тора. Менә шулай итеп, нинди генә юлга бассак та, нинди генә
фән. Газиз Губайдуллин. Мұны тарихчылар бик біләләр бу фамилияны. Газиз Губайдуллин шулай ук Казаковларның күйәве. Менә Рабига, Казаковның иң кечкенә кызы Рабига. Гаҗәп, бер нәселдән никадәр талантлы шәхес чыккан, шулай бит. Лена апа, сез менә моны ничек аңлатасыз үзегездә? Менә нинди генә сәүдәгәрне алсак да, Казаковлармы, башка бер сәүдәгәрне алсак да, аларның балалары, оныклары шул кадәр талантлы, танылган шәхесләр булып үсәләр, җитлегәләр дип әйтим. Бу ни белән бәйле соң бу? Татарский код диләр бит, милли код диләр хәзер. Чынлап та татар халкы бик инде ул бик эшчән халык булган. Алар куллары белән дә эшли белгәннәр, башлары да эшләгән. Алар алга таба да карый белгәннәр. Бабай ди, Шакир бабай, еш кына Астраханга бара иде. Беркемгә бер нәрсә дә сөйләмидер. Бара, кайта. Ул анда нәрсә дип йөргән? Мин тиккә яшәмәгәнмен. Мин кешеләргә нәрсәдер калдырганмын дип яшәгән инде ул. Менә шулай итеп, кеше бүгенге көнен яши, ул яши нәрсә дип. Әле озак яшәрмен дип. Әнә бу кешеләр озак яшәрмен, ләкин иртәгә үлеп китсәм, миннән нәрсәләр кала дип. Кызганычка каршы Казаковлар, Апанаев, менә алар белән бәйле Губайдуллиннар 30-нчы елларда күбесенең тормышына нокта куела. Белүемчә, Мөхәммәд Шакир әтисеннән калган менә шушы йортны бит әле үзгәртеп ясата, әйме? Һәм менә үзенең теге хезмәтчәннәре өчен дә аерым пристройлар төзи. Ул менә шушы микән ул? Менә шушы флигель дип саныйбыз, инде шушы флигель дип уйлыйбыз. Чөнки күп нәрсә, менә 10-нчы елдагы бер мәкаләгә шулай тап булдым мин. Монда инде бөтен нәрсә җибәрелеп беткән, йортның инде түбәсе дә юк, монда инде теге бомжлар яши. Бу йортны кайчанда булса без күрербез микән Казаковлар йортын дигән шундый мәкалә бар. Универсиадага рәхмәт, 13-нчы елда реставрация ясый башлыйлар һәм менә бу шорт-лист бар, шундый әйбәт ниләрендә реконструкцияләр ясаган, реставрация ясаган. Менә шул bütün dünya short-listına kilip kirgan менә бу йортны. Чынлап та архитекторда бит теләгәнемне күрсәтәм дип әйтә ала, ләкин әле ул бөтенесен өйрәнеп нәрсәләр, менә чынлап та флигель кайда булган, монда бит әле конюшнялар да булган, монда әле тагын нәрсәләр дә булган. Аннары менә ишек алдын карасак, ишек аллары мин хәтерлим әле гражданскийда тегәрҗи бурамында апаларда торганда. Ишек алдында бернинди асфальт та юк, ишек анда түрдә беседка, анда bütün йортларда диярлек таган, качели. Менә алар бөтенесе дә Фәүзия апа да байлар нәселеннән дип әйтим инде. Менә ул йорт минем күз алдымда, ул Казаковлар йортыннан кайтыш булса да, ләкин чынлап та менә шулай яшәгәннәр татар. Бу йорт элек тә шундый алт өстә булганмы? Реставраторлар, алар өйрәнә башлыйлар, алар теге эченә кирип, кирпич нинди төстә булган икән, ничә тапкыр штукатурка булган икән монда, бусы нинди төстә, алар аны өйрәнәләр. Менә Рания ханым белән бәлки чынлап та сөйләшеп, очрашып, ултыруда сораулар бирәмен мин аңа. Петербургтан килгән безнең туристларга бик ошый. Менә мондый йортлар, чөнки анда бит Петербургта бер йорт алсу төстә, икенчесе көрәнрәк, өченчесе саргылтырак. Менә бу Петербург стилена да бәлки туры китеребрәк эшләнелгәндер дип уйлыйм инде. Менә бу капкалар элек булганмы, хәтерләмисезме? Бу капкаларны мин хәтерләмим, ләкин мондый капкалар бу урамда алар чынлап та бар иде. Әнә ул Тегәрҗи урамында да нәкъ шундый капка аркылы керәдер. Бусы ябык торадыр, менә бу капкадан ачып ябып, аны төнгә әле ябып та куялар иде. Хәзер шушы бинада офислар урнашкан. Офислар урнашкан, кофейня, кафеханә, столовая, ашханә һәм төрле инде монда бер турны әле каядыр шушы тирәдә генә ярмаркаларда уздырып алдылар. Димәк, үз тормышы белән яши бу йорт. Казаковлар үзләре торсалар, Казаковлар үзләреннән соң әле Казанлыларга, Казанга килгән кешеләргә менә шундый мотор һәйкәл алдырганнар.